Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Татарлар тапшыру үзенең эшен башлап җибәрә. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышындагы вакыйгалар белән бу атна дәвамында сезне мин Инсаф Абдулла таныштырырмын. Безнең чыгарылышта Төньяк Кавказ федераль бүлгесендә милләттәшләребез белән очрашу. Әкиятләр укыйбыз, шигырьләр ятлыйбыз, матур-матур җырлар өйрәнәбез. Ләкин менә материаллар, әдәби материаллар, дидактик материаллар булса, без бик шат булыр идек. Мордовия татар эшмәкәрләренең еллык утырышы. Сиңа бирсәң 1 сум, Аллаһ Тәгалә бирә 10 сум, күбрәк бирергә кирәк халык өчен, татарлар өчен. Без кемнәр, без бирмәсә, кем бирсен татарларга? Удмуртиянең Киас районы татарлары. Авылда торырга җиңелрәк шәһәргә караганда. Монда возможностилар күп, хоть нәрсә эшләргә дә була. Мин монда тудым, монда калам и монда постоянно мин торам инде, всё. Бер кая китмәйм. Агап районы Первомай авылында татар телен өйрәнү. Ничек хәлләр сезнең? Ничек хәлләр? Так, друг у друга спросили, ничек хәлләр? Яхшы, говорите. Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Шәйхразиевның Россиянең федераль бүлгеләрендә татар оешмалары белән очрашулары дәвам итә. Инде без сезгә үткән программабызда Башкортстан Республикасында, Камчатка краенда узган чаралар турында сөйләгән идек. Бу чараларда милләттәшләребез үзләрен борчыган мәсьәләләрен уртага салып сөйләшә, аларны чишү юлларын эзли, уңышлары белән уртаклаша. Бүген Төньяк Кавказ федераль бүлгесендә гомер итүче милләттәшләребезнең яшәеше белән таныштырырбыз. Татарстан делегатларын Владикавказ шәһәрендә Төньяк Осетия Алания Республикасының милли сәясәт һәм тышкы элемтәләр министры Алан Багиев, Габдулла Тукай исемендәге татар милли мәдәни оешмасы рәисе Галия Гусейнова һәм милләттәшләребез каршы алдылар. Эш планы буенча чиратта Төньяк Осетия Алания Республикасының хөкүмәте рәисе Борис Джанаев белән очрашу иде. Татарларны биредә җылы сәламләделәр. Татарлар бу җирләрдә инде 200 елдан артык яши. Тарихлары зур, бүген дә кадерләп саклана. Бер гаилә булып гомер итәбез. Безнең республикада 100дән артык милләт вәкиле гомер кичерә. Дус, матур яшибез. Максатыбыз гореф-гадәт йолаларыбызны яшь буынга биреп калдыру. Әлбәттә, татар халкы вәкилләрен без бар тик яхшы яктан гына беләбез. Алар бик актив, һәр чарада катнашалар. Табиблар, укытучылар, галимнәр арасында да татарлар бик күп. В России 5 миллионов 300 тысяч татар проживает. И Россиядә 5 миллион 300 мең татар гомер кичерә. Һәр төбәктә татар мөхтәриятләре оешмалары бар. 45 илдә диаспоралар эшли. Бөтендөнья татар конгрессы Россиянең чит илдәге йомшак көче, ди безнең хакта министр Сергей Лавров. Россия эчендә без илебезнең бердәмлеге өчен эшлибез. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Шәйхразиев үз чыгышында милли оешмаларның алда торган бурычлары һәм Татарстан Республикасының уңышлары, киләчәккә планнары белән таныштырып үтте. Әйтергә кирәк, Төньяк Осетия һәм Татарстан арасында эшлекле һәм мәдәни бәйләнешләр нык. Узган елның апрель аеннан ике республиканы Казан, Владикавказ туры һава очышы юллары тоташтыра. Конечно, когда появляется прямые рейсы. Казаннан Владикавказга туры очышлар булу эшне күпкә җиңеләйтә. Иң мөһиме сорау бар. Дүшәмбе булуга карамастан, очкыч 50% тулы иде. Шулай ук әңгәмә ахырында Васил Шәйхразиев Төньяк Осетия делегациясен Казанга халыкара вакыйгалар, киләчәк уеннары, БРИКС илләре саммитына чакырды. Юбилей даталары Осетиядә дә узачак. Татарстан вәкилләрен шулай ук биредә көтәләр. Планда Төньяк Осетия оешуының 100, Россиягә кергәненә 250 ел тулуны, Владикавказ шәһәренең 240 еллыгын билгеләп үтү. Көннең икенче яртысында Милли Шура рәисенең Төньяк Кавказ федераль округына кергән төбәкләрдәге татар оешмалары вәкилләре белән очрашуы планлаштырылган иде. Ул Милли китапханәдә башланып китте. Биредә татар оешмалары 2023 елга нәтиҗәләр ясады, планнары белән уртаклашты. Владикавказда 1990 елдан башлап Габдулла Тукай исемендәге татар милли оешмасы эшли. Ирфан Якупов әлеге оешманы оештыручыларның берсе, аның беренче рәисе. У нас во Владикавказе община довольно-таки старая. Безнең тарих борынгы. Владикавказ ныгытмасы барлыкка килгәннән диярлек. Гражданнар, Бөек Ватан сугышы, динне кире кагу сәясәте милләтне какшатты. 1939 елга кадәр биредә татар мәктәбенә кадәр бар иде. Дәреслекләр, укытучылар булмау үз эшен эшләде. Соңрак катнаш никахлар арта башлады. Кыскасы, шәһәрләшү үзенекен итте. Бүген Владикавказда 700гә якын татар яши. Биредә гомер итүче милләттәшләребез бу саннарны кире кага. Ким дигәндә 2000 татар булырга тиеш диләр. Бу саннар рәсми төсмер алсын өчен милли үзаңны күтәрүне максат итеп куйганнар. Надо начинать вот это воспитание. Бу эшне иң кечкенәләрдән башларга кирәк. Балалар өчен бәйрәмнәр оештырабыз. Очрашуларга әби-бабайларыбызны чакырабыз. Өйдә дә татарча сөйләшү кирәк. Ләкин катнаш никахлар эшне катлауландыра. Шуңа безнең оешманың әһәмияте зур. Татар теле курсларын ачып җибәрергә уйлыйлар. Ихтыяҗ бар, халык сорый ди алар. Укытучыны инде билгеләгәннәр. Дилбәр Башкортстан татары. Биредә туып үскән татар егетенә кияүгә чыгып күченеп килгән. Белеме буенча педагог. Татар теле китаплары кирәк, татар теле сүзлекләр кирәк, русча, татарча сүзлекләр кирәк булып чыкты. Аппаратура бездә юк икән. Менә материаллар, әдәби материаллар, дидактик материаллар булса, без бик шат булыр идек. Узган елның декабрь аенда Владикавказда татар мөхтәрияте дә ачылган. Төп максат зур татар чараларын уздыру. Теләкләре Осетиядәге эшкуарлар белән тыгыз элемтә булдыру. Бизнесменнарга бик ошый безнең җырларыбыз, безнең биюләребез. Шуңа кадәр алар искиткеч безнең безгә булышалар. Һәм аларга бик ошый безнең Татарстан рыногы, шуңа шунда чыгасы аларның килә. Без бергә, безнең көч бердәмлектә. Иң мөһиме битараф булмаска. Яткан таш астыннан су да акмый ди халык мәкале. Делегатлар да әлеге җыеннарның мөһимлеген һәм нәтиҗәле булуын билгеләп үтте. 23 ел башланды эшебез безнеке. Шулай ук без уздырдык окружной совещание Ставропольский крайда. Безнең күп нерешенный вопросларыбыз, машалла күз тимәсен, алныга китте. Образование, безнең мечетләребезгә булышты, безнең рәисебез Миниханов Рустам Нургалиевич бик зур помощь оказывает безнең мечетебезгә. Хәзер менә ремонтны бетереп барабыз, әкрт кенә Алланың сүзе белән диеп инде. И низат дием, күтәрелеп киттек, машалла күз тимәсен. Очрашу Татарстан артистларының чыгышы һәм туган тел җыры белән тәмамланды. Соңрак кунаклар мәчеткә барып дога кылды. Владикавказның әлеге мәчете шулай ук татарлар белән бәйле. Гыйбадәтханә 1900 елда төзелә башлый. Аны салуда татарларның өлеше зур булган. Мәчет төзү эшенә беренче акчаларны да алар бирә. Мәчетнең беренче имамы Казан татары Садыйк Рәдимколов була. Последние времена Психик авырулы бер кеше мәчетебезне шартлатты, дивар зыян күрде. Иң беренчеләрдән булып ярдәм күрсәтүче Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев булды. Акчасын да бирде, төзекләндерү эшен дә контрольдә тотты. Көч бердәмлектә дәвам итәрбез. Гөлия Садыйкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Владикавказ. Алар намус белән эшләп тапкан хәләл малларын мәчет, мәдрәсәләр төзелешенә, дини һәм мәдәни чаралар уздыруга, мохтаҗларга ярдәм итүгә тотыну үзләренә бурыч итеп куйган. Сүзебез төбәкләрдә эшләүче татар эшмәкәрләре клублары хакында бара. Шушы көннәрдә Мордовия Республикасы эшмәкәрләре дә үзләренең чираттагы утырышына җыелып башкарылган эшләргә йомгак ясадылар, киләчәккә эш юнәлешләрен билгеләделәр. Анда яңгыраган фикерләрне хәбәрчебез Рәмис Сафин да тыңлап кайтты. Татар эшмәкәрләрен бергә җыеп, аларның үз оешмаларын яисә клубларын булдыру башлангычын моннан 25 ел элек Ульяновск татарлары башлап җибәргән иде. Бүген алар үрнәгендә илебезнең дистәгә якын төбәгендә шундый оешмалар уңышлы гына эшләп килә. Мы помогаем не только, допустим, между собой в клубе, но мы еще и Без үзара гына ярдәмләшеп калмыйбыз, ә клубка әле яңа гына эшмәкәрлек белән шөгыльләнә башлаган яшьләрне җәлеп итү буенча да зур эш алып барабыз. Мордовиядә эшмәкәрләр клубы 2017 елда теркәлә. Кайчандыр 4-5 егеттән торган оешмада бүген 50гә якын татар җанлы эшмәкәр әгъза булып тора. Безнеке духовный управление менән бергә совместный күп эшләребез бара, тоже күп проектларыбыз совместныйларыбыз. Вот шулай ук бүгенге көндә безнеке как-то СВО темасы бик күп внимание бирәбез. Бездәге семьяләренә анда кемнәр катнаша СВО Да, шуларның семьяларына, әниләренә, хатыннарына, балаларына. Эшмәкәр егетләр оешма теркәлгән беренче көннән үк республикадагы милли һәм дини эшләргә ярдәм итүгә алыналар. Алар тырышлыгы белән мәдәнияттә һәртөрле фестиваль-конкурслар, өлкә сабантуйлары, спортта хоккей, футбол буенча турнирлар уздырылып килә. Мохтаҗларга булышу буенча да киң колачлы хәйрия эшчәнлеге алып баралар. Узган елны Курган өлкәсендә янып киткән Йолдыз авылына булышудан да читтә калмаганнар алар. Безнең как бы ярдәмебез өч дүрт көн эчендә 500 мең акча җыеп озаттык. Безнең благотворительный фонд мусульмане Мордовии бар, шул фонд аркылы озаттык анда үз ярдәмнәребезне. Хәләл тавык ите җитештерү буенча эшләүче Талип Әбүбәкиров клубта беренче көннән бирле. Бүген аның предприятиесендә 60 ка якын кеше эшли. Кош ите сату буенча Талип дөнья базарына чыга. Аны без таралтабыз инде. Россия буенда ул Калининградтан Южно-Сахалинск, Киргизия, Казахстан, Азербайджан, Узбекистан. И хәзер Алла кушса без инде страны Персидского залива проходим сертификацию. Диндәге егетләр нинди генә эш белән кәсеп итсәләр дә, алынган табышларыннан бик теләп зәкят чыгаралар. Сиңа бирсәң бер сум, Аллаһ Тәгалә бирә ун сум, күбрәк бирергә кирәк халык өчен, татарлар өчен. Без, без кемнәр, без бирмәсә, кем бирсен татарларга? Биргән малларны без тиеш бирергә благотворительностька. Благотворительность ул була мәчет эшләре, дин, дин эшләре, шулай ук общественный инде интернатлар, вот, разные вот, и, соответственно, милли как бы мәдәниятен таралту шул була да инде, шул собрание ул бар да без күрсәтәбез безнең берлегебезне, татар берлегебезне. Еллык утырышта чыгыш ясап, Бөтендөнья татар конгрессы рәисе Данис Шакиров Мордовия татар эшмәкәрләр клубы эшчәнлеге күпләргә өлге булып тора диде. Мордовия республикасындагы татар эшкуарлары, татар эшмәкәрләренең клубының эшчәнлеге ул әлбәттә башка төбәкләр өчен үрнәк. Узган елның әлбәттә 7 майдан 8 майга булган фаҗига, менә Курган өлкәсенең Йолдыз авылын торгызу мәсьәләсе, без әлеге авылны торгызган вакытта иң беренче чиратта үзебезнең татар эшмәкәрләренә, татар иганәчеләренә мөрәҗәгать иттек. Әлбәттә инде, һәр башкарылган эшнең уңай нәтиҗәлелеге ул бердәм булып эшләүдә. Дини нәзарәте дә һәм башка татар оешмалары да, алардан булса да татарлар, эшкуарлар оешмасында да без бергә итеп матур гына җыелабыз, төзибез әйбәт итеп планнар и әлхәмдүлилләһи раббил аламин бергә итеп шуларны тормышка башкарабыз инде. Аллага шөкер. Бүгенге утырышка төбәк авылларында эшләүче укытучылар да чакырулы иде. Шуңа күрә эшмәкәрләр мәктәпләрдә ана теле укыту мәсьәләсен дә читләтеп узмадылар. Ә бу тармакта проблемалар җитәрлек әле. Татар теленең дәресләрен бездә кыскарттылар. Бездә ике дәрес буладыр. Язу дәресе, бер дәрес уку. Китаплар ман тоже бездә бер косяк кыенрак. Чөнки бездә укыйбыз рус телендә укыта торган мәктәптә китаплар ман. Ул безгә авыр. Безнең дәрес китапларыбыз бар, ә эш дәфтәрләребез юк. Шуңа күрә безгә укытучыларга авыррак. Гөлнара ханым сөйләгән проблемалар һәр мәктәптә дә бар. Шуңа күрә утырышта катнашучылар милли мәгарифтәге проблемалар, татар теле дәресләренең санын арттыру кебек җитди мәсьәләләрне укытучыларның республика форумында күтәреп чыгарга тәкъдим иттеләр. Мордовиядан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Удмуртиянең Кияс районы татарлары. Авылда торырга җиңелрәк шәһәргә караганда. Монда возможностилар күп, хоть нәрсә эшләргә дә була. Мин монда тудым, монда калам и монда постоянно мин торам инде, всё. Бер кая китмәйм. Агап районы Первомай авылында татар телен өйрәнү. Ничек хәлләр сезнең? Ничек хәлләр? Так, друг друга спросили, ничек хәлләр? Яхшы, говорите. Байсар Удмуртиянең Кияс районына кергән татар авылларының берсе. 70-кә якын кеше яшәсә дә, авылыбыз гөрли әле ди җирле халык. Өлкәннәрне хөрмәтләп, яшь буынга милли гореф-гадәтләрне тапшырып яши беләләр Байсарда. Төрле остаханәләр, очрашулар, бәйрәмнәр барысы да даими үткәрелә. Авылның ничек яшәве турында алдагы сюжетта. Бисмиллахиррахманиррахим. Эшнең башы шул булсын. Күп йортларда мичләр күптән сүтелсә дә, Байсар авылы клубында ул әле дә сакланган. Һәр атна шулай җыелышып, аш-су пешерү буенча остаханәләр үткәрә клуб мөдире Мәсхүдә Бәхтиева. Өлкәннәр өйрәтә, яшьләр өйрәнә. Һәр хуҗабикәнең үз сере, үз алымы. Мич янында барысы да сөйләнелә. Коймак кына пешерү түгел безнең. Әле бүтән елларны юка да пешердек, гөбәдия дә пешереп алдык. Төплекәй, тәбикмәк һәм башка татар халык ризыклары пешерәбез. Авылда клуб 1971 елда ачыла. Ярты гасырдан артык вакыт эчендә аның сәхнәсеннән берничә буын узган. Җыр-моң хәзер дә тынып тормый. 70кә якын кеше генә яшәгән авылның күрке Нур һәм Чулпан дип аталучы ике ансамбль эшли. Районда гына түгел, бөтен республика буенча милли чараларда чыгыш ясыйлар. Балалар өчен дә вакыт табалар Байсарда. Бер генә бәйрәм дә, карга боткасы, Сабантуй, гает көннәре нәниләрдән башка үтми. Мин клубта инде татар телләрен онытмасыннар диеп, татарча җырлар өйрәтергә тырышабыз. Менә безнең урыс гаиләсеннән бер кызыбыз бар, ул рәхәтләнеп килә. Без татарча җыр өйрәнәбез менә хәзерге вакытта. Моңа хәтле дә без алар белән карга боткаларында, Сабантуйларында без алар белән татарча җырлар башкарабыз. Менә беренче күчеп килгәннәр безнең 10 гаиләнең, менә монда ничә фотографиясе Менә монда безнең Бәхти бабай беренче нидән. Тимершиннар монда. Бу Миннеәхмәт бабайлар беренче килгән түгел. Менә Хаҗи бабай. Хаҗи бабайлар. Әйе. Менә фаракшалар. Алар соңрак килгән инде. Соңрак, бу фаракшалар соңрак килгәннәр. Авылдашлар бергәләшеп милли музей да булдырганнар. Чиккән сөлгеләр, аш-су кирәк-яраклары, йорт җиһазлары, һәр йортның да өлеше кергән. Түрдә калын альбом. Анда авылның тарихы саклана. Мәгълүматны дистәләгән еллар дәвамында бөртекләп-бөртекләп җыялар. Ул һәркемнең үз кызык тормышы, үзенең язмышы. Менә Шакировлар гаиләсендә аларның 4 малае да сугышка китә, 4 малае да әйләнеп кайта. Менә бу зур сөенеч булган бит инде. Байсарга 1929 елда нигез салына. Берничә гаилә Әгерҗе районындагы Аккуҗа авылыннан күченеп киләләр. Авыл көчле, нык. Техника күп, паркка сыймый. Фермалар зур иде дип искә ала өлкәннәр. 90-нчы дистәсен ваклап килүче Сәмига апаның да әтисе Байсарга нигез салучыларның берсе була. Әти сөйли торган иде. Ат җигеп, бүрәнәләр ташыдык дип, җыр җиткереп тора башлаганнар инде. Армиягә киткән булган инде әти. Армиягә киткәндә мин бер яшьтә 2 айлык кына булганмын әле. 45 елның көзендә кайтты ул. Хәтеремдә, элек сугыш армиядән кайткан кешеләрне, сугыштан кайткан инде бик почетлы кешеләр инде. Иң зур сөенеч, авылга яшьләр кайтып төпләнә башлаган. Инсаф Бәхтиев күпмедер шәһәрдә яшәп карый. Тик күңеле туган нигезенә тарта. Эш юк дип югалып калмый егет. Пилорама сатып ала, мал асрый. Авылда мөмкинлекләр күбрәк ди ул. Авылда торырга җиңелрәк шәһәргә караганда. Монда возможностилар күп, хоть нәрсә эшләргә дә була. Монда мин монда тудым, монда калам и монда постоянно мин торам инде, всё. Бер кая китмәйм. Апрель-май айларында Кияс районында беренче тапкыр татар мәдәнияте көннәре үтәчәк. Байсарда булачак чараларга ныклы әзерлек башлаганнар инде. Өлкәннәр генә түгел, яшьләр һәм балалар да катнашачак. Удмуртиядән Нәзир Ногманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез татар теленең киләчәгенә битараф түгел. Мөмкин кадәр үзләре яшәгән җирлектә телебезне сакларга тырышалар. Еш кына бу бер кешенең башлангычы һәм тырышлыгы белән эшләнә. Үз тирәсенә милләттәшләрне яки аларның балаларын җыеп, алар өчен туган тел түгәрәге оештыралар. Чиләбе өлкәсе авылларында мондый түгәрәкләр бер районга бер генә туры килә. Һәм ул һәр районда да түгел. Мәсәлән, Агап районында бердәнбер татар теле түгәрәге 14 ел элек Первомай авылында оештырылган. Үз хәбәрчебез җирлеккә барып, туган телне өйрәнүнең торышы һәм киләчәге турында белеп кайтты. Агап районында бердәнбер татар авылы Әбләз, әмма анда мәктәптә ана теле укытылмый. Татар телен районның бердәнбер авылы Первомайда өйрәнәләр. Ничек хәлләр сезнең? Ничек хәлләр? Так, друг друга спросили, ничек хәлләр? Яхшы, говорите. Татарстанның Аксубай авылында туган Гөлсинә Сванбаевага 12 яшь була. 1973 елда әти-әнисе монда гаиләсе белән күченгәндә. Тарихи ватан сулары белән сугарылган, балачакта алган милли тәрбия аның күңелендә гомер буе урын алган. Мәктәптә озайтылган көн төркемен алып барган Гөлсинә Минсалих кызы балаларны татар телен өйрәтүгә керешә. Бардым завучка. Завуч миңа әйтә, ярар ди, бик яхшы ди, давай ясагыз ди, түгәрәк итеп ди, анары. Анары директорга бардык, рәхмәт директорга. Анары балаларны класска кереп, менә аларны давай җыерга. Шулай итеп ул мәктәптә 7 ел татар теле түгәрәген алып бара. Аннары авыл клубына эшкә күчкәч, түгәрәкне бирегә күчерә. Татар телен өйрәнү буенча Чишмә исемле бу түгәрәк клубта хәзер 7 ел эшли. Күп түгел инде балалар, безнең монда авылда бик күп түгел. Мона 20 бала килә. Берсен укытам, это кечкенәләрне, зурларны, средний анары булар әле. И өлкәләр сорадылар инде. Бездә татарча сөйләшә белмибез, укый да белмибез. Мин аларга әкрен генә менә шулай хәрефләр күрсәтеп. Оныкларын түгәрәккә алып килгән әбиләр үзләре дә парта артына утыралар. Кулларына каләм алып, укытучының биремнәрен үтиләр. Зөһрә Кукарская Агап авылында туып үскән. Бала чакта татарча гына сөйләшкәнен искә төшерә. Бер вакыт әни белән автобуста бардык. Мин аңа әнием, урын бушады, утыр дидем. Әнием миңа җавап бирмәде. Әни дип татарча дәшкән идем. Шунда ук, нәрсә кызым дип миңа әйләнеп карады. Татар теле, туган телем, аны беләсе килә. Әминә Юсупова да аның белән ризалаша. Олы яшьтә җан туган телгә тартыла, ди ул. Туган телемдә аралашу җитми. Өлкәннәр төркеменә 18ләп кеше килә. Гөлсинә Сланбаева алар белән кичләрен шөгыльләнә. Я просто для интереса решила. Но когда я начала изучать, Мин кызык өчен генә түгәрәккә йөри башлаган идем. Ләкин татарча өйрәнгәч күңелемә рәхәт. Белмим, бәлки мин үткән тормышымда татар булганмындыр. Минем өчен бу тел музыка кебек яңгырый. Берәрсе татарча сөйләшсә, ул миңа җыр җырлаган кебек. Миңа бик ошый, мин татар каналын кабызам да һәрвакыт тыңлыйм. Әзерли, готовит, кайната, кипятит, кыздыра, жарит, пешерә, варит, эчә, пьет. Хәзер мин сезгә күрсәтәм, ә сез әйтәсез. Әйбит, татарча. Мин яратам сөт. Сөт. Рәхмәт. Аделина. Мин яратам мундыр. Тун? Тундырма. Тундырма. А как колбаса? Ту, еще раз. Тагын, тагын. Ту-тырма. Дистә ел ярым алып барылган татар теле түгәрәгендә дәресләр нинди ысуллар, методик кулланмалар белән укытылуы турында кызыксындык. Мына минем бу бер генә китап. Минем юк больше китапларым. Мына китаплардан мына ксерокопия ясыйм и балаларга бирәм инде. Мына шулай эшлибез инде без шулай. Безгә түгәрәк диләр, бер нәрсә дә бит бирмиләр бер кай җирдән. Агап районында Гөлсинә Сванбаевага ярдәм итәр өчен татар иҗтимагый оешмасы юк. Киресенчә, ул үз эшчәнлеге белән муниципалитетта күп милләтлекне пропагандаларга ярдәм итә. Балалары район чараларында чыгыш ясыйлар, өлкә буенча уздырылган милли бәйрәмнәрдә, бәйгеләрдә катнашалар. Күпкә өмет итмичә генә эш алып баручы Гөлсинә Минсалих кызының теләге ана телен шундый ук түгәрәк рәвешендә генә алып барган укытучыларныкы кебек. Мына балалар йөрсен, бу беренче. Анары минем үзем күңелем булса, икенче. Өченче инде. Мына китаплар булса безгә җибәрсәләр иде. Безгә түгәрәк дип карамасыннар инде. 14 ел татар түгәрәге эшчәнлеге өчен шактый вакыт. Бу чорда Первомай авылында яшәүче төрле милләт балалары татар теле, мәдәнияте, тарихы буенча төп белемнәр алдылар. Бу да татар дөньясы үсешенә үз өлешен кертәчәк. Чиләбе өлкәсеннән Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Денис Смоленцев, Татарлар. Татар халкы гомер-гомергә көчле булган, бирешмәгән, берләшкән. Рухыбыз нык булсын, хөрмәтле милләттәшләребез. Исән сау очрашырга язсын. Сау булыгыз.